Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, җомга көннәребез мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә кылган гыйбадәтләребезне, дуаларыбызны кабуллардан кылып, әҗр-савапларын насыйп әйләсен. Һәм дә ки белеп кылган, белми кылган гөнаһларыбызны кичерә күрсен. Аллаһ Тәгалә безгә ике дөнья бәхетләре бирсен. Иман белән күңелләребезне тутырсын. Шушы иман белән Аллаһ Тәгалә безне юандырсын. Шушы иман белән сөендерә күрсен дөньялыкта һәм ахирәттә. Әйткән һәрбер хәмд сәнәләребез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешеп, әйткән һәрбер салават шәрифәләребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшербез кардәшлек турында, ягъни диндәге кардәшлек, диндәге туганлык дип әйтик инде. Безнең мөхтәрәм кардәшләр, белгәнебезчә, кан кардәшлек бар, дин кардәшлек бар. Кан кардәш, бу кардәш дигән сүзне карындәш дигән сүздән килеп чыккан дип тә фаразларга була. Карындәш. Карын дигән сүз, ягъни бер монда хатын-кызларга урын юк иде. Там нет места для женщин. Карындаш дигән сүз, карын бу ананың карыны. Ягъни бала чага торган җир шулай бит инде. Ана карыны. Карындаш димәк бер карыннан чыккан кешеләр, шул карында бергә булганнар. Туганнар дигән сүз. Дин кардәшлек. Бу бер диндә булган дигән сүз. Димәк, бер диндәге кешеләр. Булар инде мөхтәрәм кардәшләр, туган кебек якын булырга тиеш. Бәлки әле туганга караганда да якынрак булырга тиеш. Кай вакытта әйтәләр, җан тартмаса кан тарта диләр. Шулай бит. Әйтик, кайтасың килми, җаның күңелең теләми мәсәлән каядыр барырга. Әмма нишләптер шунда барасың? Бу урында син туган. Һаман шунда тарта. Шулай бит. Туганың янына тарта, кан тартуы бар. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, дини кардәшлек, дини туганлык, бу кан кардәшлеккә, кан тартуга караганда да зуррак һәм якынрак булырга тиештер. Ни өчен дигәндә, мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине килгән вакытта сахабәләр радиллаһу анһум бик зур сынау астында калалар. Нинди сынау? Ислам динен кабул иткәчтен аларның туганнары аларга каршы чыга. Һәм туганнарының әйтүләренә карамастан, араларына изүгә карамастан, мөселманнар үз диннәрендә кала. Шуннан соң мөселманнарны һәм пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне гаеплиләр туганлык хисләрен изүдә. Ягъни ул шушы дине белән туганларның араларын изде, бозды диләр. Чынлыкта монда мөселманнарның гаебе юк. Алар ихтияри рәвештә үз теләкләре белән бер динне алдылар. Алар белән араны изде, аларның туганнары. Алар ара измәделәр, шулай бит. Шушы яңа динне кабул иткәнгә каршы килеп, туганнары алар белән араны изде. Димәк, аларның туганнары кан туганлык, кан кардәшлек белән сайлаган вакытта сайладылар кафирлекне. Шушы кафирлекләре сәбәпле мөселманнар белән араларын изделәр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең монда катнашы юк. Һәрбер кеше шулай бит инде, мәсәлән, ниндидер динне сайларга аның иреге бар. Әмма син аның кешенең шушы динне сайлавын кабул итмәдең икән, димәк, син аның белән араны изәсең дигән сүз. Менә Коръәни Кәрим аятләрендә булай дип әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahhabul kufri 'ala al-iman. И иман китерүчеләрдә Аллаһ Тәгалә әйтә: Әтиләрегезне һәм туганнарыгызны дус итеп алмагыз. Алар кафирлекне сайладылар, иманны түгел ди. Әгәр кафирлекне сайласалар, иман ордына аларны дус итеп алмагыз. Дус дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, бар садык, бар зәмил. Бар мөхтәрәм кардәшләр,
вәли. Менә бу вәли ул дуслыкның иң зур дәрәҗәсе. Чөнки вәли ул дус кына түгел. Вәли ул иң якын кеше. Ягъни син аңа ышанасың. Ул сине тулысынча якларга әзер, синең өчен җанын бирергә әзер, ул синең иң якын кешең. Шуңа күрә дә әүлия дигән сүз, әүлия, бу вәлинең күплек саны, бу Аллаһы Тәгаләнең әүлия дип әйтәбез инде, дуслары, ягъни Аллаһның якын кешеләре. Ләкин әүлияләр була дөньяда да бер-берсенә карата. Мәсәлән, бу кешегә карата вәли, ягъни аның якыны. Вәли дигән сүзнең икенче мәгънәсе дә бар, опекун. Шәригать буенча икенче мәгънәсе дә бар. Ә менә бу очракта, мөхтәрәм кардәшләр, ул иң якын кеше дигән сүз. Әүлия итеп, ягъни дус итеп, шундый якын итеп алмагыз, хәтта әтиләрегезне ди, туганнарыгызны ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ни өчен? Чөнки алар кафирлекне сайладылар, иманны түгел ди. Димәк, иман, дин кан туганлыкка караганда өстенрәк. Әтиең булса да хәтта. Хәтта ул синең бер туганың булса да. Ибраһим алейхиссәламның әтисе кафир була. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди сиңа туган түгел ди хәзер. Нух алейхиссәламның малае кафир була. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул синең гаиләңнән түгел ди. Лут алейхиссәламның хатыны кафир була. Аллаһ Тәгалә аның хатынын җәзалый, ул синең гаиләңнән түгел ди. Сәлман әл-Фариси Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гаиләсеннән түгел, әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу минем гаиләмнән ди. Сәлман әл-Фариси ул гомумән гарәп түгел, ул фарсы, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям туганы була алмый берничектә. Берничектә була алмый. Ул анда килгән кеше, гомумән гарәп ярым утрауына. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул минем гаиләмнән ди. Ягъни дини туганлык, дини кардәшлек туган булмаган кешеләрне туган итә, ә дини кардәшлек булмаса туган булмаган кешеләрне чит-ят итә. Менә шундый мәгънә, мөхтәрәм кардәшләр. Шундый мәгънә. Шуңа күрә дә моның җитдилеген аңларга кирәк. Ләкин тагын бер кат әйтәм, ислам дине туганлык араларын изми. Әмма туганнар синең мөселман булганга күрә синең белән араны изәләр. Шуңа күрә аларны дус дип санамагыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, чөнки алар изә синең белән араны ди. Үзегез дә сизгәнсездер, менә дини тормыш белән, ислам тормышы белән яши башлагач, барбер теге динне кабул итмәгән туганнар белән азралар салкынайып китә. Салкынайып китә. Алар сине кунакка чакырмый башлыйлар. Әгәр дә инде кунакка чакырсалар, алар синең сакалыңа бәйләнә, түбәтәеңгә бәйләнә, намаз укыганыңа бәйләнә башлыйлар. Хатының яулык бәйләсә, аның яулыгына бәйләнә башлыйлар. Шулай бит дөрес түгел инде ул, алай кирәкми инде ул, тегелә инде, булай инде ул дип. Бу факт. Моны берничә дип тә булмый. Син аларга бер нәрсә дә әйтмисең, бер нишләтмисең аларны. Син аларга килеп бәйләнмисең, шулай бит. Килгән сайын халанилыкларын ачып нишләп монда хәрәм дип, нишләп синең хатының ыштансыз, яулыксыз дип шулай бит. Син бит бәйләнмисең аларга. Алар сиңа бәйләнәләр. Ягъни аларга тынгы бирми синең мөселман булуың, диндә булуың. Син моңа уялырга тиеш түгел. Шулай бит, бу синең горурлыгың. Уялма, бу бер дә куркыныч әйбер түгел. Әгәр сиңа әйттеләр икән, нишләп арак эчмисең дип хәрәм дигән, уялма, куркыныч түгел ул, мөхтәрәм кардәшләр, бер дә түбәтәй киеп йөрисең икән, сал дисәләр, нәрсәгә мин фуражка кисәм салмыйсың бит, шулай бит, сиңа беркем әйтми фуражкаңны сал дип. Бер көнне урамда ләйн чудик йөри берәү. Аны башкача әйтеп булмый инде. Бөтенләй бер кожаныйдан кигән. Әле салкын көн үзе, кожаный жилетка кигән ялан тәненә, кожаный чалбар кигән, кожаный ботинка, башында кожаный түбәтәй шикелле әйбер инде. Аңа бит беркем килеп бәйләнми. Шулай бит, нишләп син кожадан йөрисең чудик дип, шулай бит инде. Аңа беркем бер сүз әйтми. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, моның уят әйбере юк. Аларга менә шушы иманлы булмаулары кымачаулый. Сиңа күрә алар синең белән араны эзәргә телиләр, син теләмисең. Шуның өчен дә алар араны эзгәнгә күрә, сиңа алар дус түгел ди. Аларга ышанма ди. Аларга ышанма. Ә менә кем дин кардәшең булса, менә шулар, мөхтәрәм кардәшләр, синең якын кешеләрең ди.
Һәм Аллаһ Тәгалә кисәтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма ятаваллахум минкум фа улаика хумуз залимун. Әгәр дә алар белән якын булсагыз, дус булсагыз, сез залим булырсыз. Ягъни сез гынах кылучы булырсыз. Әгәр аларны шулай якын итсәгез, чөнки көннәрдән бер көнне алар сезгә зыян китерергә мөмкин. Сезнең иманыгызга да, динегезгә. Менә күп кешене мин беләм, хәтта мөселман егетләрен гаиләсе тәэсирендә диннән чыгып киткән кешеләр бар. Хатыны тәэсирендә диннән чыгып киткән кешеләр бар. Хатын да туган кебек, шулай бит инде. Кеше баласы булса да, ул да туган кебек. Синең белән тора, ул сиңа әти-әниеңә караганда күбрәк тә тәэсир итә әле. Кай вакытта хатынына карап диннән чыгып киткән кешеләр бар. Мин беләм, бер таныш дустымны хатыны тыя иде менә мөселман егетләре белән безнең белән аралашудан. Хәзер ул аралашмый безнең белән. Ул максатына иреште, әкрен-әкрен генә. Шулай ук кайбер кешенең хатыны мөселман булмагач билгеле бер тормыш рәвеше белән яши. Әйтик, мәсәлән, без бәйрәм итмәгән бәйрәмнәрне бәйрәм итә. Салып куя инде шампанскийдер, винодыр, тегесе монсыдыр, шулай бит. Ярар, син мөселман намазда, әмма әле ул дингә килмәгән. Кай вакытта син дә аның белән катнашасың. Шулай бит, бергә булырга дип инде, якынайырга дип. Ул сине үз ягына стри. Ягъни син залимга әйләнәсең. Син әйләнәсең залимга, ягъни үзеңә зыян китерүчегә әйләнәсең син. Гынах китерүчегә, гынах кылучыга әйләнәсең. Шуңа күрә дә алар ди сине телиләр үз якларына ауштырырга. Барыбер. Кем җиңгә? Бәлки син җиңәрсең. Бәлки алар җиңер. Шуңа күрә аларны бик якын итмәгез. Монда сүз бармый аралашмау турында. Монда сүз бара вәли дигән зур дуслык турында. Якын дуслык турында сүз бара монда. Әйтик, мәсәлән, мөселманнарда гаурәт дигән әйбер бар. Менә ике хатын кыз. Ике мөселман хатыны бергә булса, аларның гаурәтләре киндектән тезгә кадәр. Мончага керсә, ике мөселман хатыны, аларның гаурәте киндектән тезгә кадәр. Ләкин берсе мөселман булып, берсе мөселман булмаса, хатын кызларның, мөселман хатын кызының гаурәте алай гына булмый. Муеннан алып, менә моннан алып, тезгә кадәр ике кулны гына ачырга ярый, һәм чәчне ачырга ярый. Булар ябык булырга тиеш. Әгәр дә хатын кыз мөселман, теге як мөселман булмаса, күрдегезме, үндә гаурәт үзгәрә. Ике мөселман хатыны керсә мончага, аларның гаурәтләре киндектән тезгә кадәр генә. Алар мөселман булмаслар, хатын кыз булса да, алар мөселман булмаганга күрә, хатын кыз мөселман аларга үзенең бөтен җирләрен күрсәтә алмый. Менә нинди нюанслар барлыкка килә. Шуңа күрә дә вәли дигән аерым дәрәҗә булып тора ул. Мөселман кешесенең якын дусты, якын кардәше булырга мөмкин бары тик мөселман кешесе генә. Күңел биреп, күңелне шулай торып ачып сөйләшә торган һәм таяна торган мөселман кешесе генә булырга мөмкин. Инде мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кардәшләр барбер дошманлыкта да булырга мөмкин. Ислам динендә андый әйберләр бик күп, сугышырга да мөмкиннәр хәтта. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә, әгәр дә ике мөселман төркеме сугышсалар ди, ягъни тавышлансалар, араларына низах килеп чыкса, аларны дуслаштырыгыз ди. Монда ике төркем түгел, ике кеше булса да була, шулай бит. Ике кеше тавышланалар, низах, аларны дуслаштырыгыз ди. Әгәр дә берәрсе агрессор булса, әйтик, күренеп тора агрессор, ул хаклы түгел, аны туктатыгыз ди. Аның белән сугышыгыз, аның белән туктатыгыз ди. Аллаһ Тәгаләнең әмренә кире кайтканчы ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әмренә кире кайтканнан соң, аның белән гадел булыгыз ди. Бу нәрсә дигән сүз? Мөхтәрәм кардәшләр, менә безнең җәмгыятьтә бу бик хикмәтле аят бу. Беренчедән, мөселман кешесе хата җибәрергә мөмкин. Ул начар булырга мөмкин. Агрессор яки анда залим дигәндә, берәр инде начарлык кылучы. Димәк, беренче булып аны туктатырга кирәк. Дуслаштырырга. Әгәр дә ул берәрсенә зыян китерсә. Дуслашасы килмәсә, аны туктатырга кирәк. Бездә нишлиләр? Бездә ике кеше мәсәлән кычкырыша. Берсе
Күренеп тора хаклы түгел. Берсе хаклы түгел. Әмма читтән караган мөселманнар нәрсә диләр? Мин аларның араларына тыгылмыйм. Үзләре хәл итсеннәр. Чөнки синең өчен булар икесе дә дус бер караганда. Икесе белән дә араны эзәсең килми. Хәзер берсен якласаң, тегесе белән ара эзелә. Әмма син булырга тиеш хаклык ягында. Син күрәсең икән берәрсе хаклы булмаганны, син аны килеп аңа аңлатырга тиеш. Әгәр менә бу хәл булмаса, җир йөзендә бер вакытта да начарлык бетмәячәк. Бер вакытта бетмәячәк. Менә мөселманнар арасында хәзер дә шулай. Бар кайбер кешеләр, кайбер мөселманнар алар һаман начарлык кылалар. Чөнки алар үзләренә дус табалар. Мөселман җәмгыятендә алар үзләренә дус табалар. Ә бит алардан начар була торып та алар белән дуслашсалар, бу начарлыкта дуслашкан кешеләр булалар. Булар начарлыкта дуслашкан кешеләр булалар. Әгәр шулай итеп дуслашсалар. Димәк, кем аның белән дус, ул да начарлыкта катнашкан була. Моның хикмәте бик зур, мөхтәрәм кардәшләр, бик тирән. Дус кеше ул сиңа начарлык кылырга ярдәм итми. Дус кеше ул сиңа начарлыгыңны туктатырга ярдәм итә. Менә шушы кеше ул дус була. Шулай мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, бисмиллаһир-рахманир-рахим, я әйюһәлләзина аману, ла ясхар каумун мин каумин." Иман китерүчеләр ди, бер кавым, бер халык икенче халыкны, икенче кавымны мыскыл итмәсен ди. Айякуну хайран минхум ва ла нисаун мин нисаин гаса айякунна хайран минхунна. Һәм нишләп мыскыл итмәсен? Чөнки аларның мыскыл ителгәне киресенчә яхшы булып чыгарга мөмкин ди. Һәм бер хатын икенче хатынны да мыскыл итмәсен, кимсетмәсен ди. Чөнки бу хатын яхшы булып чыгарга мөмкин ди. Бу нәрсә дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр? Менә без мөселманнар, әмма без төрле халыктан. Һәм шуңа күрә бер-беребезнең халкын, бер-беребезнең кавмен кимсетергә ярамый. Ярамый кимсетергә. Мөселманнар, гарәпләр, фарсылар, төрки халыклар һәрвакыт үзләрен күтәрергә тырыштылар. Гарәпләр инде без дип, фарсылар инде без дип күтәрделәр үзләрен. Төрки халык без диләр. Ягъни күтәрәләр үзләрен башка халык алдында, аларны кимсетәләр. Әмма һәрбер халыкның бар яхшы ягы. Һәрбер халыкның бар яхшы ягы. Менә бездә татарлар белән урыслар бергә яшәгәндә һаман урыслардан бит инде әзрәк кенә теге килеп җибәрәсең бит инде үзара шулай бит. Урыслар бездән килделәр инде гомер буе чапылашка дип. Без алардан инде шулай бит. Әле берсендә шундый футболка чыккан, мин марҗа түгел дигән. Тыйдылар футболканы. Унижение дип. Инде халыкны кимсетә дип тыйдылар шулай бит инде. Мин марҗа түгел дигән футболка. Татарларны әзрәк үстереп җибәрергә шулай бит инде. Әмма һәрбер халыкның үз яхшы ягы бар. Татар халкының да начар яклары бик күп. Яхшы яклары да бар. Урыс халкының да начар яклары бик күп. Яхшы яклары да бар. Шуңа күрә дә бер халык икенче халыкны кимсетмәсен ди, бәлки яхшы булыр ди. Иң мөһиме, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә алар мөселман икән, менә бу мөселманлык өстенлек булырга тиеш. Шул ук рус халкыннан да бик күп кешеләр ислам кабул итәләр. Шулай бит, бик күп кешеләр мөселманнар. Һәм алар кайчагында татар кешесенә караганда ихласракта килеп чыга. Менә шуңа күрә дә мыскыл итмәгез бер халыкны ди, бер хатын кыз икенче хатын кызны ди. Һәм бу аятның дәвамында әйтелә, бер-берегезгә начар кушамат бирмәгез ди. Начар кушамат бирмәгез, бер-берегезне начар исемнәр белән йөртмәгез. Татар халкында фамилия дигән әйбер юк иде, шулай бит инде. Кушамат. Кем авылда яшәгән белә инде? Әле авылдан килгән кеше булса, ана теге фәлән теге Рәдиф үлгән икән. Кайсы Рәдиф? Кайсы Рәдиф дигәч, кушаматын әйтергә кирәк. Габдрахманов дисә, Габдрахманов? Инде Габдрахманов инде шулай бит инде. Габдрахманов түгел, Куян Рәдифе. Куян Рәдифе. Всё, булды, аңлашылды шулай бит инде. Менә кем ушу аңлашылды. Безнең авылда бер егет бар иде, Дартун дигән. Дартун.
Беләсезме, каян килеп чыккан кушаматы? Ул мәрхүм инде хәзер. Аңа инде ул теге дога да булып барсын шулай бит. Каян килеп чыккан аңа кушамат? Булды бит әле теге кино Мушкетерлар турында, Д'Артаньян турында. Ул шул киноны карагач гел җырлап йөргән теге. Шул аларның җырларын инде. Шуннан соң аны Д'Артаньян дип атаганнар инде. Кушамат такканнар. Д'Артаньян татар исеме түгел бит инде, Д'Артун булганнан соң. Кыскарган шулай бит инде. Д'Артаньян Д'Артунга әйләнгән. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, кушаматларның тарихы аларның бик кызык. Әмма мыскыл итә торган, кимсетә торган кушаматлар бер-берегезгә бирмәгез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, чөнки шулай бит ул сине кимсетергә мөмкин. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, бер-берегез турында начар уйламагыз ди. Ижтанибу кафиран миназ-зан. Фаразламагыз. Не додумывайте, урысча әйткәндә. Менә күрдең урамда бер мөселман кешесен. Булды, күп уйлама шулай бит инде. Күп уйлама син аның турында. Бара икән каядыр мөселман кешесе, кибеттә йөри икән, йөрсен. Әле менә бер поп турында яздылар. Мин инде әйтмим, муллалар турында әйтеп тормыйм, мин шулай бер поп турында яздылар. Интернетта аны күргән булсагыз, янда нинди халәте? Кибеттә теге Armani, Gucci әйберләрен карап йөргән инде ул. Аны сез дә укыгансыздыр инде шулай бит. Һәм язып чыктылар, вот поплар ничек яши, бай тегеләй булай дип инде. Чынлыкта ул аның әйберләре булмаган, шулай бит, үзе язуы буенча инде. Аның әйберләре булмаган, уларны киеп кенә караган, фотографиягә гына төшергән. Әлбәттә, уларны төшерергә дә тиеш түгел бер караганда инде. Ну иштәсең инде, шулай бит. Кеше уйлап куяннан соң, ага, Gucci, Armani киеп йөри, рестораннарда ашый, значит, моның ряса астында моның шулай бит инде бай киемнәр, бай квартирада яши, уйлап бетерә инде калганнарын шулай бит. Һәм башкасы. Менә шуңа күрә без мөселманнарга шулай ук килешми бер-беребез турында алай уйлап бетерергә. Ай вакытта ул менә бундай фәлән дигән китә, шулай бит инде хәрәмгә кирип китә, мондай берне эшләп табып булмый аны. Һәм башкасы. Менә шуның эчендә уйламагыз бер-берегез турында андай әйберләрди. Зан. Кафирун миназ-зан, уйламагыз, андай әйберләр турында уйламагыз. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Ва ла таҗассасу ва ла ягтаб багътукум багъда." Изләнмәгез ди. Изләнмәгез. Бер-берегезне тикшермәгез, шпион итмәгез бер-берегез артыннан ди. Ягъни кешенең кимчелекләрен изләмәгез. Ва ла таҗассасу. Һәрбер кешенең кимчелеге бар. Аны эзләргә кирәкми, ул кимчелекне. Шулай ук кешегә төрле сораулар биреп, аның кимчелеген ачарга тырышмагыз. Ул бит мөселман кешесе. Менә миңа шундый сорау бирделәр. Мин сезгә сөйләгәнем бардыр инде. Әгәр мөселманнар белән Россия арасында сугыш башланса, син кем ягында сугышасың диделәр миңа. Менә шундый сорау бирделәр. Бу сорауны мөселман кешесе бирми. Нормаль мөселман кешесе бу сорауны бирми. Ни өчен? Чөнки белеп торасың, бу сорау белән син мөселман кешесен авыр хәлгә куясың. Бер якта аның ватаны, бер якта мөселманнар. Кардәшләре, мөселман кардәшләре шулай бит. Әгәр дә ул хәзер җавап бирә икән мөселманнар ягында дип. Экстремист. Әгәр ул җавап бирә икән Россия ягында дип, бу кафир. Нишләргә? Шуңа күрә бу сорауны мөселман кешесе бирергә тиеш түгел. Нормаль мөселман кешесе. Менә без мөселманнар кай вакытта бер-беребезне шулай батырабыз. Моңа сәләтле татарлар менә буны эшләргә. Бу кемгәдер ярыйм дип, үземне акыллы итеп күрсәтәм дип, шулай бит бирелгән сораулар менә булар. Сез ничек җавап бирер идегез шулай бит? Мәсәлән, утыра хатының, утыра әниең. Синнән сорыйлар, кайсын күбрәк яратасың дип. Шулай бит. Биттең. Монда җавап бирсәң, биттең дигән сүз. Яки телевидениедә
сиңа сорау бирәләр микрофон белән, син хатыныңны яратасыңмы дип. Син телевидениедан инде бөтен кешегә, меңләгән кеше сине тыңлап утыра. Юк, без дуслар гына. Беттең инде син шулай бит. Син монда нишләргә тиеш? Син монда ялганларга тиеш. Беркем дә хатынын яратмый инде, шулай бит. Бу әкият инде ул, хатынын яраткан кеше. Беркем хатынын яратмый инде. Син монда ялганларга тиеш, яратам дип. Шулай бит инде. Шуңа күрә дә кимчелекләрен ачмагыз бер-берегезнең ди. Менә бу мөселманнар арасында, мөселман кешеләр арасында, мөхтәрәм кардәшләр, кызганча каршы бар мондай әйберләр. Һәм бер-берегез турында начар сөйләмәгез, ягъни бер-берегезнең кимчелекләрен сөйләп йөрмәгез ди. Менә шуны мөхтәрәм кардәшләр аңларга һәм истә торырга кирәк. Бу туганлык. Бу кардәшлек, дин кардәшлек. Син бер вакытта да үзеңнең туганыңны, мәсәлән, начар хәлгә калуын теләмисең, ә мөселман кардәшеңнең начар хәлдә калуын син бигрәк тә теләмәскә тиеш. Ул нәрсә, нинди генә кимчелеккә ия булса да, ул Аллаһны танучы, синең белән бергә намаз укучы, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтеннән булган кеше ул. Менә шуны онытмаска кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ русча сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о братстве в исламе. Иногда мы друг к другу обращаемся никак иначе, как брат. Правильно? Брат, как дела? Брат. Под этим словом стоит не только сленг, который используют уличные ребята. Под этим словом очень многое стоит. Братом мы называем кровных своих братьев. Кровных своих братьев. Но тех, кто в исламе, их тоже называют братьями. Ихван. Ах. Брат в исламе. Аль-аху фил ислам. К сожалению, вот это вот братство, когда не развито среди единоверцев, религия не развивается. Знаете почему? Потому что остальные не хотят принимать такую религию, где друг к другу относятся не по-братски. Кому это надо? На это смотрит кто-то другой, неверующий, например, да? И скажет, если я приму ислам, и вот так вот меня будут отталкивать, вот так вот меня будут ненавидеть, предавать, не помогать. А иногда помощь братская, наоборот, подталкивает на то, чтобы люди принимали ислам. Они говорят, я ощутил помощь в исламе. Почему секты активно растут? Потому что там вот это отношение развивается. За сектами никаких вероубеждений не стоит. За сектами никаких вероубеждений нет. Но из-за того, что там есть братство, эти секты развиваются. Потому что человеку нужно ощутить вот это братство, теплоту. Когда ты пришел к своим и тебя приняли. Иногда люди говорят, вот я был в исламе, там ко мне плохо относились, постоянно кусали там и так далее. А вот я пришел сюда, вот меня просто распростертыми объятиями приняли. Правда, квартиру попросили, но ничего страшного. Зато я свой. Зато меня любят. Да? Вот поэтому, дорогие друзья, и важно воспитывать братские отношения или братские чувства. Только так ислам может развиваться, да и мусульмане могут сохраниться. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, мусульмане, говорят, верующие, точнее, в своем, так скажем, помощи друг другу и в милостивом отношении друг к другу, в мягкости друг к другу, говорит, это как тело, как одно тело. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, объясняет нам, потому что, говорит, если один из органов заболит, то боль чувствуют все. Температура поднимается по всему телу. И если тебе скажут, например, в какую часть твоего тела уколоть иголку, ты же не скажешь, вот этот палец я ненавижу, туда мне, пожалуйста, уколите. Это какой-то он, некрасивый он. Уколите вот туда, ты же так не говоришь. Любая часть твоего тела – это часть твоего тела. Даже если он кривой, да? Даже если он плохой, это часть твоего тела. Любая часть. Поэтому, если она повредилась, если она болит, все тело отзывается болью.
ты мучаешься. Поэтому мусульмане тоже так же должны быть. Даже если этот мусульманин может быть некрасивый, может быть невоспитанный, но это мусульманин. Это часть одного тела по имени Ислам, по названию Ислам. Воспитай, если он невоспитанный. Помоги ему. Это не значит, что его надо выкинуть. Когда ты порезался, или у тебя, например, на руке обожглась кожа, ты же не говоришь: моя кожа некрасивая, отрублю-ка я руку. Ты так не говоришь. Если у тебя голова болит, ты же не говоришь: отрублю-ка я голову. Не говоришь. Вот мы тоже не должны находить очень такие легкие решения, когда просто отталкиваем друга, брата, мусульманина. Мы тоже так не должны. Да, у всех есть недостатки. Могут быть недостатки. И грешить они могут, и невоспитанными быть, и необразованными. Но пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, всегда их воспитывал. И говорил, старался исправить. Аллах Та'аля в Коране говорит: бисмиллахи рахмани рахим: «Ватагавану галя аль-бирри ват-таква, валя тагавану галя аль-ифми валь-гудван». Помогайте друг другу в благочестии и богобоязненности, и не помогайте друг другу в грехе и вражде. Здесь есть такой момент. Если твой брат залим, грешит, что с ним надо делать? Мы не должны ему помогать в этом. То есть ты приходишь и исправляешь его. Если ты его не исправляешь, значит ты помогаешь ему. Значит ты ему помогаешь. Но это не значит, что ты его отталкиваешь. Понимаете, надо золотую середину находить. Очень легко сказать: пошел вон. Мы от тебя отрекаемся. Очень легко это вот так вот сказать. Были люди, которые грешили, понимаете, страшными грехами. Один молодой человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и спросил: «О Расуль Аллах, я согрешил. Я, говорит, вор. Я ворую саван. Когда люди умирают и хоронят своих мертвых, я быстренько раскапываю могилы свежие и снимаю с них саван. Саван – это материал, из которого можно шить одежду, все что угодно. И вот я, говорит, раскопал, говорит, могилы, снял саван, а там девушка. Молодая, красивая. И я совокупился с ней, с мертвой девушкой. Что мне за это будет? Простит ли меня Аллах Та'аля?» Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, опечалился, сказал: «Я не знаю ответа. Я не знаю ответа». Молодой человек этот очень переживал по этому поводу, ушел подальше от города, чтобы покаяться, чтобы не быть среди людей, не смотреть им в глаза. И потом пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, пришло повеление. Аллах его простил. Этого молодого человека нашли и сказали, что Аллах его простил. Понимаете? Вот люди совершали такие грязные грехи, но от них не отрекались. Им объясняли, воспитывали, потом возвращали. Понимаете? Вот точно так же. У нас иногда, вот когда у тебя даже в мечети ребята меняются, люди, это плохой признак. Когда люди меняются. Значит, они не могут найти друга. Когда ты нашел себе друга, вали, ты уже с ним не расстаешься. А когда ты бегаешь из одной мечети в другую, что ты ищешь? Ты ищешь вот этого человека, вали, друга, с которым ты находишь покой. Если ты его не нашел, ты будешь бегать вот так вот. Это плохой признак, когда постоянно люди меняются. Поэтому для меня, вот как для хазрята, важно не то, чтобы мечеть заполнялась, а важно, чтобы приходили одни и те же люди. Для меня это важнее. Если у меня будут, например, на улице читать люди намаз, но они будут каждую неделю разные, для меня это не показатель, ничего не значит. Значит, я устраиваю шоу, на которые приходят постоянно разные зрители. А один раз посмотрев шоу, второй раз его уже посмотреть неохота. Понимаете, о чем я говорю?
Поэтому люди должны находить именно вот таких вот друзей в мечети, которые будут для них опорой. Посидев с кем, ты находишь покой для своего сердца. У кого есть такой друг, тот счастлив. Потому что в этом мире, помимо, естественно, Корана, религии, Аллаха и так далее, пророка Мухаммада, саллаллаху, кто-то живой должен тебе принести покой в твое сердце. Твой брат-мусульманин. Иногда просто находясь рядом с кем-то, ты обретаешь покой. Не разговариваешь, ничего, просто посидел, уже тебе хорошо. Вот это называется уали, близкий друг. Поэтому Аллах Та'аля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, валь-му'минуна валь-му'минату багдухум аулияу багдин. Верующие мужчины и верующие женщины, они, говорят, друг для друга аулия, друзья, близкие друзья. Ближе у Али нет никого. Даже кровное родство, оно дальше, чем у Али. Когда называют кого-то Вали, Валиуллах, например, да, близкий Аллаху, это все, это уже ближе, чем кровное родство, считай. Поэтому верующие мужчины, верующие женщины, они друг для друга вот такие вот друзья. Но тем не менее, друзья, которые помогают друг другу в хорошем, приказывают делать хорошее «Я'муруна биль-магруф ва янхауна аниль мункар» и запрещают делать плохое друг другу. Золотой серединой, воспитывая. Понимаете? Здесь воспитывая именно золотой серединой. Они друг другу друзья, потому что они именно в хорошем деле помогают. Вместе намаз читают и так далее. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что религия – это совет, ан-насиха. Насиха – это не просто совет, это еще переводится как искренность. Религия – это искренние отношения. Открытые искренние отношения. Искренние отношения, когда ты любишь человека не за что-то, а ради Аллаха. Вот такое вот отношение должно быть к кому? У пророка саллаллаху спросили, кому, говорит, у Расуля Аллах? Он сказал, к Аллаху, к его книгам, его посланникам, всем остальным верующим, соответственно, и правителям верующих. Должно быть искреннее отношение. Ан-насиха, то есть как советчик. Если к Аллаху, к его пророку и его книгам искреннее отношение – это вера и преданность, то к правителям и к остальным мусульманам это добрые отношения и совет, когда они нуждаются в этом. Также пророк саллаллаху сказал, никто из вас не уверует, пока не полюбит то, другим то, мусульманам своим братьям, что любит себе. Вот это самый важный момент. Однажды меня спросили, когда Вагас рассказывал, я говорю, почему никто из вас не спрашивает, как войти в рай? Тогда один говорит, как войти в рай? Да? Давай, скажи нам. Я говорю, вы намаз читаете? Читаю, говорит. Ну все, вы в раю уже, вам не надо задавать вопросы. Тогда, говорю, кто намаз читает, для него золотое правило. Любить остальным мусульманам то, что любишь себе. Все остальное из этого истекает. Пожалуйста, уступать место, подтолкнуть машину, подвезти на машине, деньги одолжить, садака дать и так далее, и так далее. Женить, замуж выдать. Что ты себе любишь, ты будешь любить и по отношению к другим мусульманам. Все исходит из этого, элементарно. Ты что себя любишь? Плохое? Конечно же, хорошее. Но с мазохистом лучше, конечно, не связываться, да, в этом плане. Я думаю, что среди мусульман, наверное, таких нет, иншаллах. Один из таких отношений братских, дорогие друзья, не должно быть торговли, мешающей друг другу. Каким образом? Пророк саллаллаху сказал, «Ля яби'а багдукум аля байри багдин». Пусть никто из вас не перебивает торговлю другого. Это обычно как бывает. То есть, два человека, продавец, покупатель стоят. Продавец говорит, я тебя продам за 5 рублей. Тот соглашается. Приходит покупатель и говорит, я тебе дам 6 рублей за это. Аукционная система. И поэтому, кто вот смотрел аукционы, сейчас есть такие шоу, где аукционы проводят.
Вот люди враждуют между собой, покупатели. Почему? Потому что они перебивают друг друга цену. Так нельзя делать. Также нельзя делать, например, два продавца. Один говорит: за 5 рублей продаешь, я тебе продам за 4, не покупай у него. Это побуждает вражду. Вроде бы конкуренция, вроде бы, но это вражда на самом деле. И мусульмане сейчас на самом деле могут этими вещами пользоваться. Я уже рассказывал, была история, вот у нас же есть торговый центр мусульманский. Там сидел один человек в магазине, торговал. Пришел другой мусульманин, хозяину этого здания, и сказал: я предлагаю тебе больше. Мусульманин пришел. Я предлагаю тебе больше буду платить за аренду этого помещения, выгони его. Тот согласился. Это мусульмане были. Понимаете? Вот это и есть, к сожалению. Но это не... Почему-то это не работает. И также нельзя делать помолвку, вмешиваться в отношения. Например, человек встречается с девушкой. Ты не можешь вмешиваться в их отношения. Ты можешь подойти к девушке и сказать: ты с ним встречаешься, а вот я ведь лучше. Машина, квартира, ты красивая, видная девушка, да он тебя недостоин. Сразу видно, да? Нельзя. Грех, харам. Это харам, понимаете? Так делать тоже нельзя. Это пророк ﷺ запретил. Пророк ﷺ сказал: у мусульманина перед мусульманином 5 прав. Их больше, конечно, но здесь перечислены 5, только дальше сами, Аллах верса, изучите, я думаю, эту тему, потому что это касается каждого. Первое – раддус салям, ответ на приветствие. Если мусульманин тебя поприветствовал, нужно ему ответить: алейкум ассалям, рахматуллахи ва баракату. Обычно приветствуют лучшим приветствием. То есть, если тебе сказали ассаляму алейкум, ты отвечаешь: ва алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракату. Лучшим приветствием приветствуешь. Второе – навещать больного. Если мусульманин заболел, надо его навестить, съездить. Это его право. Не выполнил, соответственно, ты уже с твоей стороны минус. Ваттибагуль джанаис. Участвует джаназа. Если брат-мусульманин умер, надо пойти почитать джаназа. Не оправдывай себе, что там людей много, и так похоронят, ничего страшного, я отсюда дуга сделаю, да? Потом на могилу схожу, надо сходить на джаназа. Четвертое его иджабату дагва, ответить на его приглашение. Если тебя куда-то пригласили, надо идти. Это его право. Он пригласил, ты должен идти. Еще раз напоминаю про пословицу. Нет ничего хуже 2 вещей. Чакырган кунагын келмесе, ауру хатының өлмесе. Кто знает по-татарски, поняли, да? По-русски это не так звучит. Нет хуже 2 вещей, как есть татарская пословица. Это когда ты кого-то зовешь в гости, он не приходит, и когда твоя жена болеет и не умирает. И пятое – ташмиятуль атис. То есть, когда чихнул твой брат, мусульманин, ты должен ему сказать: что? Ярхамук Аллах. Ярхамук Аллах. Не будь здоров, а ярхамук Аллах шелавит. Будь здоров, понимаете? Мне иногда говорят: будь здоров, не болей. Я говорю: если бы это от меня зависело. Да? Если бы это от меня зависело. Когда тебе говорят вот так вот: не болей. Ну, ладно, не буду. Как скажешь. Да? То есть это такие слова, понимаете? А когда ты говоришь: ярхамук Аллах, пусть Аллах будет милостив к тебе. Это лучше. Это лучше. Но, конечно, если не мусульманин чихнет, то ему нельзя говорить ярхамук Аллах. Ему можно говорить: хадак Аллах. Пусть Аллах даст тебе хидаят. А если он за это тебе морду даст, он же не понимает по-арабски. Да? Тогда лучше сказать: будь здоров. Да? Еще раз хадак Аллах потом, да. Прав, дорогие друзья, таких очень много. Понимаете? Очень много. Поэтому мы должны выполнять вот эти братские отношения и права по отношению друг к другу. Не забывайте, еще раз говорю, мы мусульмане. Ближе друг к другу у нас никого нет. В судный день мы можем помочь друг другу. Только мы можем помочь друг другу. Больше нам никто не поможет. Мусульмане помогут друг другу. Ну, естественно, милость Аллаха и так далее, это понятно. Между собой поможем мы, мусульмане верующие. Поэтому помощь ахирата – это лучшая помощь, чем в этом мире. Может быть, какой-то брат-мусульманин в этом мире бедный, он тебе там копейку не может дать. Ну, советом, если только поможет каким-нибудь, да? Зато в ахирате он может тебе шафагат сделать. Такой шафагат, что все миллионы этого мира он может
заменить. Поэтому надо дорожить вот этими отношениями братскими мусульманскими. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع الدعاء.